Башкорт дәүләт университетының Сибай филиалында оештырылган бұл очрашуга Азамат Әгъзам Тажетдинов бик тулкынланып килде. Халык шагыйре Раул Бикбаев заманында Баймактың асыл ташы турында күләмле очерк язган. Был дуслык бүген дә дәвам итә. Азамат ағай, осырашу несек өтті? Осынлап та Рауль ағай менен бір елда, бір күндө туған деп, шул ысын ма? Меніңше бұл осырашу бик матур фәһемле өтті. Шуныһы характерлы Рауль Бикбаевтың бұл тантанаһына минең килеүемнең төп сәбәбе мин уның менән бер елга, бер айда, бер көндә туганбыз. Мин уның менән күптән танышмын. Хәзер инде уның 70 еллыгын бергәләп байрам итте. Хәзер менә уна тиздән 75 яшь тула. Менә шуның өчен килдем, уны котларга дип котланым. Котландыгыз инде канагать тегез инде. Азамат ағай, бер китапхана ысылар онда күргәнме, эшләгән икән, караганыгыздар бит, әйбәт. Караным, күрдем, әйбәт. Баймак районында якташтар арасында абруй хөрмәт казанган Азамат Тажетдинов турында укыткан фәненең профессоры, яшәгән еренең күркәм шәхесе тиләре. Укучылар арасында зур итәкче урыннар биләүчеләре, фән кандидаттары, шагыйрьләр, язучылар бар. Авылда укытучының абруйы бик зур булды. Шуңа күрә мин бәләкәйдән ук укытучы буларга хыялландым. Һәм моны Байым башлангыч мәктәбен тамамлап, күрше авылга йөреп укыгандан соң, уның 7 еллык мәктәбен тамамланым. 7 ел мәктәптән соң мин ул вакытта халкыбызның Мәккәһе булып исәпләнгән Темәш педагогия училищесына укырга индем. Менә ошо училищеда укыган вакытта мин белемгә хукаган яшь бала, атайы үскән сабый бала буларак бында тырышып укыным. Ләкин 56 елда Темәш педагогия училищесен бер ниндәй сәбәпһез ябып куйдылар. Миңа һуңгы курсты Белорет калаһында педагогия училищесында тамамларга туры килде. Менә шул 52 елдан башлап минең педагогик хезмәтем башланды инде. Язмышты кеше күп очракта үзе яза. Уның өчен изге теләк, асык максат, тырышлык һәм фидакарлык кирәк. Булар ашаныз, ярдәм булганда гына гаиләләр хезмәттә лә уңырга мөмкиндер. Менә кызым, менә Айдар, иянем. Менә был өстәл ябай гына тактанан эшләнгән. Ул менә хәзер нисәмә еллар буена безгә хезмәт итте. Без менә ошо өстәл артында, ошо скамейкага ултырып, сәй исә торгайнык, аш ашай торгайнык, һәм менә был өстәлдә хәзер инде үзенең сырыгын вакытын үткәреп, картайып бара. Менә шуның һәм без дә хәзер олыгайдык, картаюга табан барабыз. Әмма менә хәзер без менә матур итеп эшләнгән беседкала ултырып, сәй исәбез, шунда ял итәбез. Менә шулай. Өйләнгән сакта үзегезгә нинди максат куйдыгыз? Нинди булырга тиеш минем хатынам, минең балаларның әсәһе? Гаилә кору шулайрак башланып китте. Мин 2нче уткыл мәктәбенә укытырга килгәс, күндә почтага инеп, үземә кирәкле газета, журналларды ала торгайным. Ул вакытта өй беренчә йөреп таратучы почтальоннар булманы. Һәр кем үзенә тиешле газета, журналларды почтанан ала торгайны. Бер көн ошо почтага килеп инһәм, онда элек бер ир кеше эшләп ултырайны, хәзер онда бер кызыкай эшләп ултыра. Гөләем генә матур гына кыз. Менә ул тәүдә миңа караны, мин уңа караным. Шуннан менә ошо кызды күрер өчен көн һайын шул почтага инеп сыгып йөри башланым. Бу шул почтала эшләүче начальник булып сыкты. Ул 59 елда Өфе элемтә бүлеген бөтеп килгән Галиева Лүтсия Хайбулла кызы булып сыкты. Ул юлыктан ине.
Менә көндә шулай почтага инеп йөрү менән без бер-беребезгә азрак ылыга башланык. Анан соң ул вакытта авылда яшьтәр һәр вакыт концерт, спектакльләр куя торгайны. Без Мирхәйдәр Фәйзидің, Кәрим Тинчуриндың, Баязит Бикбайдың бик күп әсәрләрен сәхнәләштереп, сәхнәләрдә куя торгайны. Карлыгаз, Зәңгәр шәл, Асыл яр, менә шундай Галия Бану, менә ошо ниләрдә мин дә артист булып уйнаным, ул да ошында катнашты. Менә шуннан безнең дуслык әкренләп менә мәхәббәткә әйләнде, һәм без бер-беребезгә ылыга башланык, һәм 1962 елда без өйләнештек. Әйтер инем Азамат агай, ул шул тикелегем безнең илебезгә, республикабызга шундай матур улдар үстергән, кызлар үстергән, улдары бит инде шундай зур, югары вазифаны биләйдер, кызы ла шундай безнең калала эшләп йөри. Шундай шәп кешеләрнең береһе безнең Баймак районының Баймак иренең ул Азамат агай. Китап уку югарынан бирелгән кыдрәт замандашыбады. Язу шөһрәте Азамат агай өчен хулар һава күк табигый. Бүген ул 9 китап авторы. Һәр китабында якташларына хаклану, улар менән горурлану, ил тарихы, халык язмышы. Был хәтирәләр аманатка бәрабәр. Мин бәләкәй сакта ук төрле матур открыткалар йыйырга, рәсемнәр йыйырга, хатта һуңынан җимерелгән йортлар, калдыктар арасыннан археологик эзләнүләр эзләп, көзгө ярсыктары, сынаяк ярсыктары эзләп таба торган. Юк та онда ла борынгы аксалар, коралдар килеп сыга торган. Менә шундай ниләр белән бәләкәстән кызыккандым. Һуңынан артадан бара мин тарих белән кызыккана башлагас, тарихи материаллар йыйырга күчеп киттем. Был күчеп китү шулай булды. Тарих белән кызыккану. Менә шу инспектор булып эшләп йөргән вакытта, мин кайбер вакытта халык мәгарифе мөдирләренең кабинетында улар ялга китә, я командировка китә, улар урында ултырып кала торгайным. Бер вакыт менә шулай Зафраны булып эшләгән Үтәгуловтың кабинетында ултырганда, уның урында калып, уның тартмаһын асып караган, шунда Муса Нуртазиндың китабын күреп калдым. Башкирия, башкирские войска в годы гражданской войны 1920 елда Мәскәүдә сыккан китап. Был ул вакытта тыелган китаптарның бере ине. Буны укыган кешене башынан хайпап куймайлар ине. Мин тиз генә был китапты яшерен генә алып, 2 көн эчендә укып сыктым һәм был китап күбрәк безнең тирәләге вакыйгаларда язган ине. Тимәс, Билал тирәһендәге вакыйгалар. Менә шуннан соң мин тарих белән кызыккана башланым һәм күпләп олылардан үткән тарихтарды һорашып, язып, хәтирәләрен, кул тамгаларын алып, вакытында йыйып алып кала алдым. Менә хугышта катнашкан ветерандардың истәлекләрен һәрбереннән үзләре тире сакта яздырып алып калдым. Менә фронт хаттарын, хаклагандарын йыйып алдым. Улар әле минең папкала бар әле ул. Менә шулай итеп тарих белән кызыккану, менә шулай материаллар йыйу, адаттан менә яйлап газета, журналларга языша башланым. Тәүдә эшләп йөргән вакытта буга вакыт табылманы. Эш белән булгас, менә хаклы ялга сыккас та, мин менә ошо булган бөтен материаллардан сыгып, тәүдә район газеталарына, һуңнан республика газета журналларында бик күп мәкаләләр, очерктер бастырып сыгара алдым. Үзенең 75 яшьлек данлы юбилеена Акхакал олы бүләк әзерләгән. Азамат Таҗетдиновтың 9нчы китабы "Гомеребез агыштары, гаиләбез язмышлары" дип атала. Башкаларга үрнәк, теләк булырдай был китапта рух югарылыгы, күңел хазинаһы.
Бүгінгі көндә мин үҙемдең балалар белән горурланам, кыланам. Бөтәһе югары белемле, бөтәһе урында эшләйҙәр. Уландарым һәр яктан халыкка ярдәм итә. Хәзер мин олатаймын. Мин хәзер 8 янсәр бар минем. Барыһы ла белемле, тәртипле булырдар дип ышанам. Атайдың шул укытам, сығарам ауылдан һәзі балаларды елләмәй дигәндәйрәк, үзенең иркәләмәй нисектер тартып, етеп дигәндәй хәзер көндә без шуның күнәмәһен күрешен алабыз шул. Үзебездә Баймакка кайтыгыз, Баймакта Сибайда эшләгез. Әргәлә бер ярдәм итәбез, без моны бергә бездә булыгыз, бергә ярдәм итеп, бергә яшәргә булыгыз. Шул тәртиптә менә хәлләр шул мәлдә шуякка килеп, шунда үзебезнең туган ярдәмдә эшләгәнгә бик рәхмәтлебез. Хәзер без моны Таҗетдиновтар бу йортта бер нисә буын бергә яшәйбез. Артыбында шулай яшәргә насип иттем. Тормыш һәр вакыт шулай дәвам итә. Ул тормыш, ул гомер. Агын һәм һаман агыла. Мына уның һауның эзе булмаһа ла, мына үткән гомердең эзләре хаклана, хатирәләр мына ятып кала. Мына шулай, балалар.